Сәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә, Аллаһы Тәгалә алдында 12 ай бар. 12 ай арасында Аллаһы Тәгалә 4 айны аерып куйган. Бәрәкәте белән, нуры белән, рәхмәте белән. Һәм бигрәк тә Коръәндә Аллаһы Тәгалә шушы айларның бәрәкәте турында искә алып, һәрбер изгелегебез, Һәрбер игелегебез ул айны тагын да күбрәк саваплар белән Аллаһы Тәгалә тарафыннан бүләкләнер. Һәм шул ук вакытта гөнаһлар да, хаталар да, белә торып кеше шушы айларда гөнаһлар, хаталар үтәсә, ул вакытта гөнаһларның да саны һәм Гөнаһларның да начар тәэсире кешенең шушы айларда белә торып үтәсә, ул вакытта, әйе, күбәячәк, дип килә. Шуңа күрә, әйе, пиямбәребез алейһиссалату вассалам хәдисен искә алганда, пиямбәребез әйтә, шушы Аллаһы Тәгаләнең аен, Раҗәб аен, менә безнең әле килгән ае, Раҗәб ае, Аллаһы Тәгаләнең ае. Аллаһы Тәгаләнең ае булгач, Аллаһы Тәгалә үзе савабын таратыр, билгеләр һәм кешеләр белән үз юмартлыгы белән әйе, аларга рәхмәтен җибәрер дип килә. Һәм пәйгамбәребез әйтә, тырышыгыз Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә якынаерга. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ничек якыная алабыз? Изгелекләр эшләп, игелекләр эшләп һәм бигрәк тә уразалар. Уразалар тотып, шушы безнең Рәсәй җирлегендә бигрәк тә әйбәт, Аллаһка шөкер, көннәребез кыска, төннәребез озын, гыйбадәтләр, догалар күбрәк кыла алабыз һәм без уразаларыбызны да җиңел генә тота алабыз. Ул Аллаһ Тәгаләнең бик зур бүләге. Һәм пәйгамбәребез әйтә, кем дә кем шушы уразаларны, Раҗәб уразаларын олыглап үтәсә, ул вакытта Аллаһ Тәгалә алдында ул гөнаһлардан кифарә кыла торган олуг бер изге гамәл булып саналыр. Мәсәлән, китерик мисал. Бер ел дәверендә һәр ай саен безгә хезмәт хакын түлиләр. Әйтик, 20 мен түлиләр. Һәм җитәкче килде дә, карале, хезмәт хакынның күтәрелүен теләсән, менә киләсе 4 ай эшләсән, шулай ук эшләсән, яки бераз тагын күбәйтсән эшеңне, бишләтә, унлата күбрәк түлим. Ничек әйтербез микән? Эй, ярый, ярый, эшлим, эшлим. Әлбәттә эшлим, Алла бирсә, әйбәт булган бу дип сөенеп, шатланып, без изгелекләребезне дә шушы изге айларда күбәйтергә тырышырга тиешбез. Күбәйткән саен Аллаһы Тәгаләнең әҗере, савабы һәм бигрәк тә рәхмәте, тормышыбызда булган нуры, ярдәме киңәер, күбәер. Аллаһы Тәгалә шушы изге айларны изгелекләр белән мул кылырга насыйп әйләсен, шушы олуг форсат белән файдаланырга насыйп вә ясәр әйләсә иде.